миллион һумлык бүләк. Буындар хәтере хәйрия фонды итәкчелеге бүген һугыш ветерандарының республика клиник госпиталенә ультратауышлы диагностикалау аппараты тапшырды. Коммерция булмаган оешма Рәсәйдә хәрби бәрелештәрдә катнашкан ветерандарга адреслы технологик ярдәм күрсәтү менән шөгыльләнә. 4 ел исендә генә 9 меңдән ашу кешегә мәрхәмәтлек акцияһы оештырылган. Башкортостандың дәвалау учреждениеһы менән хезмәттәшлек яңа гына башланып тора. Диагностикалау курамалы яман шеш һәм йөрәк, кан тамырлары авыруларын башлангыч осырда асыкларга, күбрәк пациентларга медицина тикшеренүе үтәргә ярдәм итәсәк. Елына 8 меңдән ашу һугыш ветерандар, безнең Афгандан кайткан егетләр бетәле монда дәвалана. Амбулатор помощь 50-60 мең кешегә елына эшләбез инде. Память поколений дигән фонд белән безнең беренче бәйләнешебез. Бу әлбәттә зур бүләк, 10 миллионнан ашу тәшкил иткән уникаль аппарат, камилләштерелгән аппарат. Медицина учреждениеһендә һигез ультратауышлы диагностика аппараты исәпләнә. Яңы курамал улар белән сагыштырганда эксперт класслы бәләкәй генә кан тамырларын да күрергә ярдәм итә. Госпиталь хезмәткәрләре эш сыйфаты яхшыруын билдәләй. УЗИ аппарат менән тикшеренүләр бүгендән үк оештырыла башланы. Онкопатологияларны әйбәт итеп күрһәтә. Тагыла сосудтарның тромбларын, тромбоэмболияларны күрсәтә, инфарктларны күрсәтә. Йөрәкте лә, сосудтарны ла был аппарат белән карарга мөмкин.